Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турыдан-туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студиядә Илгиз Шәкуров. Иң элек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Дәүләт Думасында үзенчәлекле күргәзмә. У нас есть возможность показать, как формировался ислам в нашем российском государстве. Ислам динен рәсми кабул итүгә багышланган күргәзмә ачылышыннан Гөлнас Сәфетдинова. Яңгырлы язның файдасы һәм зыяны нидән гыйбарәт? Оптималь агротехник сроклардан без күпмәгәдер калышып барабыз. Алда көннәрдә һава торышы нинди булачак? Белгечләр белән Илдар Сафиуллин аралашты. Беренче электрон газеталарга 20 ел. Укыган кешегенә хәзер тиз үзгәргән кешегенә уңышка ирешергә мөмкин. Татарстан журналистлар берлегендә интернет дәверенең яңа шартлары турында сөйләштеләр. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Бу атнаның төп вакыйгасыннан башлыйк. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллык уңаеннан бәйрәм чаралары башлана. Бүген Мәскәүдә Россиядәге ислам тарихына багышланган зур күргәзмә ачылды. Ислам динен кабул итүне раслаучы экспонатларны Дәүләт Думасында тәкъдим иттеләр. Монда кулъязмалар, документлар, бизәнү әйберләре орын алган. Кайбер экспонатларны Татарстанның милли музееннан беренче тапкыр алып чыгалар. Тантаналы ачылышта Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Как замечательно сочетаются и тюркские корни, и исламские корни. Дәүләт Думасында ачылган күргәзмә федераль депутатларда зур кызыксыну уятты. Экспонатлар бик саллы. Шул ук вакытта кайберләре тәүге тапкыр республикадан читтә күрсәтелә. Дума рәисе Вячеслав Володин Рөстәм Миңнеханов белән бергә экспонатларны җентекләп карадылар. Монда архив документларында милли киемнәр, көмеш бизәнү әйберләре дә урын алган. У нас есть возможность показать, как формировался ислам в нашем российском государстве. На самом деле экспозиция у нас побольше, чтобы проникнуться, надо приехать в Татарстан, посетить и Волжскую Болгарию, и нашу столицу. Но большое спасибо руководству и всем коллегам, которые здесь представляют Государственную Думу, представить вот этот проект. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулу федераль дәрәҗәдә билгеләп үтелә торган бәйрәм. Рөстәм Миңнеханов депутатларга бу уңайдан күп чаралар узачагын әйтте. Узган ел Казан Изгана иконасы соборы ачылды, быел Җәмигъ мәчетенә нигез салыначак. Для нас это возможность окунуться в историю нашей страны. Бу күргәзмә ислам тарихы аша ил тарихын өйрәнергә мөмкинлек бирә. Төрле милләтләр, диннәр арасында мөнәсәбәтләр урнашу җиңел бармаган. Бабаларыбыз ирешкәннәрне лаеклы дәвам итү безнең бурычыбыз. Бер-беребезнең диненә хөрмәт белән карыйбыз һәм безгә моны сакларга кирәк. Знакомство, выстраивание отношений между разными национальностями. Рәсми ачылыш Думадагы пленар утырыш көненә туры килде. Бу экспонатлар белән күбрәк кеше таныша алсын өчен шулай эшләнә. Иң борынгы чордан башлап Казан ханлыгы тарихы исламның Алтын Урда чорында чәчәк атуы һәм Совет хакимияте чорындагы ислам. Күргәзмәдә менә бу акчага күрсәтәсе килә. Ул Алмуш ханның Джафар ибн Абдалла ханның исеме, мусульман исеме, 903-908 елларда чикан булган. Ул күрсәтә менә Болгарның дәүләт булып чыкканын. Мөхәммәд бин Җарир әт-Табари чыганагы 14-нче гасырда язылган. 14-нче гасыр күчермәсе булып тора. Гади авылда археографик экспедиция вакытында табылган, милли музейда сакланыла һәм ул беренче тапкыр гына күрсәтелә менә шундый күргәзмә рәвешендә. Уникаль экспонат булып тора. Экспонатлар белән барлык фракция җитәкчеләре дә танышты. Татарстан белән бәйле фикерләрен, истәлекләре белән уртаклаштылар. Татарстан ягы кунакларына юбилей чараларына дәште. Гөлнас Сәфетдинова, Диня Газалиева, Дмитрий Шилов, Александр Ирашев, Матвей Шинкаренко, Яңа Гасыр каналы. Мәскәүгә эш сәфәре вакытында Рөстәм Миңнеханов территорияләрне үстерү фондының попечительләр советы рәисе Сергей Степашин белән дә очрашты. Алар торак коммуналь хуҗалык өлкәсен модернизацияләү, торак фонды белән идарә итүнең нәтиҗәле алымнары һәм ресурсларны саклау технологияләрен булдыру турында сөйләште. Очрашу ахырында Рөстәм Миңнеханов Татарстан белән икътисади элемтәләрне үстерүдә күрсәткән ярдәме өчен Сергей Степашинга дуслык орденын тапшырды.
Татарстанда җитештерелә торган КАМАЗ машиналары һәм Ту-160М самолетлары турында бүген Ростех башлыгы Сергей Чемезов Владимир Путинга сөйләде. Ул корпорациянең узган елгы эшчәнлеге буенча хисап тотты. КАМАЗ турында да сүз булды. Чаллы заводы узган ел гражданлык продукциясе өлешен 45,5%-ка җиткерә. Гәрчә 50%-ка алар 9 елдан соңына чыгарга планлаштырган була. Тагын бер зур проект Ту-160М-ның яңартылган проекты. Аларны Казанның Горбунов исемендәге авиазаводында җыялар. Элеккеге очкычлардан хәзер тышкы корпусы гына калган инде. Яңасында двигательне, барлык агрегатларны, борттагы җиһазларны алыштырганнар. Шулай ук барлык документлар цифрлаштырылган. Соңгы тәүлектә Татарстанда ярты айлык норма яңгыр яуган. Майның салкын килүен синоптиклар яшерми. Ул гадәттәге климатик нормадан аерылып тора диләр. Уртача температура 5 градуска түбән. Хәзер республикада циклон хакимлек итсә, алдагы көннәрдә аны Арктикадан антициклон алыштырачак. Ул салкын һәм аяз һава алып килә. Карау төшү ихтималы арта. Явым-төшемнәр кыр эшләрен тоткарлап кына калмый, бакчачыларга да комачаулый. Кайчан җылытачак? Күпчелекне борчыган сорауга Илдар Сафиуллин җавап эзләде. Салкын тигәндер инде менә аларга. Менә мондый каралдылар алар. Биектау районы Чернышевка бистәсендә гомер итүче Диләрә Мамаева бакчасындагы үсентеләрне сабый караган кебек тәрбияли. Кишер, сарымсак һәм кәбестә салкынга чыдам, бик борчыласы юк, уңыш булырга тиеш. Ләкин менә помидор үсентеләрен хәтта җылы теплицада саклауы кыен ди. Май бик салкын булды. Мин тырыштым инде сакларга. Иссез сулар да куеп карадым чиләктәр белән. Бәребер жарты помидорларым калды, сакланды. Менә апрельдә яуды яңгыр. Шуннан соң беренче яңгыр 13 июльдә без инде убыркыга чыкканбыз. Татар авыл хуҗалыгы фәнни тикшерүне институты җитәкчесе Рөстәм Низамов узган елгы кырлык куркынычрак иде ди. Язгы яңгырның мул уңышка нигез булуын ассызыклый. Кайбер культуралар соңрак чәчелсә дә, дымлы җир алар өчен бик яхшы ди. Тик шунысы бар, яңгырлар сәбәпле чәчү тоткарлангач, урып җыю эшләрдә кичегергә мөмкин. Яңгырлар яу аркасында чәчелми калган мәйданнар булырга мөмкин. Көнбагыш, кукуруза, аларга җитерешер өчен, өлгерер өчен күп вакыт кирәк, күбрәк вакыт кирәк. Әлегә фаразлар бирү иртәрәк булырга мөмкин, чөнки без әле көзнең нинди киләсен белмибез. Көз әгәрдә безнең сентябрь, октябрь башлары кыры җылы килә икән, ул культуралар тоже өлгерергә җитешәчәк и аларның тоже уңышларын җыеп алырга мөмкинчелек булачак. Дымлы һава торышы корткыч бөҗәкләргә, төрле авыруларга үрчү өчен уңай шартлар тудыра. Дымлы һава торышлары булу аркасында авырулар күбәяргә мөмкин. Шуңа күрә фунгицидлар белән яхшы иттереп вакытында эшләргә, авыруларга каршы бөтен чараларны вакытында кулланырга кирәк. Тирә-юнь яшеллеккә күмелсә дә, май ае һава торышы белән бик сөендергәне юк әлегә. Әле без календар буенча май аенда булсак та, һава торышы буенча апрель ае дәвам итә ди белгечләр. Чагыштыру өчен узган ел инде 9 майдан җәй ае башланган булган, ягъни һава торышы 15 градустан югарырак булган. Чагыштыру өчен узган төндә генә ярты айлык яңгыр нормасы төшкән һәм алда көннәрдә дә һава торышы уңай якка үзгәргә җыенмый. У нас аномально холодная погода. Алда көннәрдә циклонны антициклон алыштырачак, кыры салкын һава торышы көтелә ди Галим. Мы находимся под воздействием циклона. Менә күргәнегезчә, хәзерге вакытта Татарстан безгә йогынты ясый торган циклонның нәкъ үзәгендә. Шуңа көннәр яңгырлы, салкын, кичә кич сизелерлек суытты. Республиканың кайбер районнарында яшен, көчле җил дә булды. И в некоторых местах Татарстана отмечались и грозы, и смерчи. Иртәгә Татарстанның кайбер районнарында туман көтелә, төнлә урыны белән кырау төшәргә мөмкин. Ачык һавадагы үсентеләрне сакларга кирәк. Яңгырлар кими-кимүен, тик салкынча һава торышы 27 майга кадәр дәвам итә ди белгечләр. Шулай да май салкын булса, ел уңышлы була дигән халык әйтеме күңелгә җылы кертә. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Илгә карата төрле санкцияләр кертелүгә карамастан, республикада бер генә объектның төзелеше дә туктатылмаган. Компанияләр яңа шартларга тиз яраклаша алды дип белдерде бүген әлеге тармак министры орынбасары Илшат Гыймаев. Төзелеш оешмаларының күпчелеге чит ил материалларына алмаш тапкан, тапмаганнарын үзебездә җитештерә башлаганнар. Илшат Гыймаев әйткәнчә, төзелеш материаллары кыйммәтләнгәндә тимер продукциягә бәя төшкән. Хәзер үзебездә җитештерелә торган төзелеш материалларының күләме арта, шуңа алар арзанаячак дип фаразлыйлар. Быел Татарстанда 44 төзелеш программасы тормышка ашырыла, моның өчен 47 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Шул ук вакытта республикада апрельдә яңа төзелгән йорт һәм фатирлар 2,5 тапкырга азрак сатылган. Якын арада ташламалы ипотека программасы яңартыла, бу торак базарындагы хәлне яхшыртырга тиеш ди белгечләр.
Яршал урамнарына кабат электр самокатлары чыгачак. Прокатка биреп туру хезмәте кайчан эшли башлый. Бу турда бүген Реальное время интернет газетасы яза. Казанда Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең яшь дипломатлары форумы узачак. Быел әлеге чараны безнең баш кала кабул итә. Форум Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә багышлана. Анда Россия һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләренең уртак эшчәнлеге турында сөйләшәчәкләр. Катнашучылар президент Рөстәм Миңнеханов белән очраша, 15 дәүләттән килгән 35 делегат аңа үзләренең проектларын тәкъдим итәчәк. Бу чараны Казан ислам дөньясының яшьләр баш каласы буларак кабул итә. Быел Татарстанның 52 мәктәбенә югары тизлекле интернет кертеләчәк. Хәзер республиканың 589 мәктәбендә Wi-Fi бар. Бу хакта бүген Мәгариф өлкәсендә цифрлы технологияләр дигән вебинарда хәбәр иттеләр. Онлайн очрашу Халыкара Digital Week форумына әзерлек чарасы буларак уздырыла. Шулай укытучыларны ноутбуклар белән тәэмин итәчәкләр. Быел Рөстәм Миңнеханов карары белән 12 мең мөгаллим компьютерлы булган. Цифрлы инфраструктура булдыру өчен республика мәктәпләрендә виртуаль чын барлык сыйныфларын санап карыйлар. Хәзер ул башкаланың 11 лицейында уңышлы эшләп килә. Иртәгә Татарстанда матбугат көне, ә быел республикада цифрлаштыру елы. Шушы уңайдан журналистлар берлеге кызыклы тәкъдим белән чыккан иде. Алар кагаз һәм цифра бәйләнеше дип аталган яңа проект башлый. Оештыручылар ел дәвамында полиграфия, мәгълүмат чаралары хезмәткәрләренә, басма продукцияне таратучыларга төрле мәйданчыкларда фикер алышырга тәкъдим итә. Бүген түгәрәк өстәлләрнең беренчесе узды. Ул Татар электрон газетасы Интертат ачылуга 20 ел тулуга багышлана. Мөхәррирләр нәрсә турында сөйләште? Рания Абдрахманова тыңлап кайтты. Бүген безнең бик зур вакыйга. Бүген менә бу бүлгәләрне ачабыз, интернет күрмәс ул беренче электрон газетаны Татарстанда. Тәүге электрон газета булдыру тәкъдиме беренче тапкыр Бөтендөнья татар конгрессының 2нче кырылтайында 1997 елда яңгыраган була. 2002 елның мартында сайт эшли дә башлый. Интернетның барлыкка килүе бу Татарстан һәм татар тарихында беренче электрон матбугат чарасы. Әлбәттә безнең Татар информ мәгълүмат агентлыгы бар да, ләкин электрон газет булмаган. Һәм менә беренче итеп безнең чыга карар министрлык кабинетының шушы 2001 елда шушы электрон газетны барлыкка китерү буенча Интертатның татар телендәге беренче мөхәррире Туфан Миңнуллинның кызы Әлфия Миңнуллина, рус телендәгесе танылган журналист Владимир Шевчук була. Бүген ул чордагы тарихи документларны журналистлар берлегенә тапшырдылар. Менә шуңа күрә без бүләк итәбез. Бу оригинал документларны электрон газетаны барлыкка китерүнең карары. Интертат для меня вообще стал первым серьезным местом работы. Интертат минем өчен беренче җитди эш урыны иде. Ул яңа формат иде дисәм дә ялгышмам. Яңалыкларны урынлы һәм вакытлы итеп бирергә, ягъни тиз, сыйфатлы һәм кызыклы итеп тапшырырга кирәк иде. Ул вакытта әтием Владимир Шевчук командасы үз эшен 150%-ка башкара иде. Отца Владимир Николаевич Шевчука справлялся с этим на 150%. Ул чырларны республиканың матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тә елмаеп искә ала. Алар компьютер тараталары, американский компьютер алып киткән. Ул үз вакытында алдынгы гәзит була, анда гәзит тәҗрибә и әзрәк вакытын узып та киткән. Гомер буе Интертаттан аерылмаган журналистларның берсе Лилия Гаделшина. Мин үзем татар редакциясендә эшләдем. Беренче көннәреннән бүгенгә кадәр Интертатның тарихы минем күз алдымда узды. 2000 еллар башында әле бөтен кешедә компьютерда, телефонда, смартфонда бер нәрсә юк. Интертат беренче электрон газетасында мәкаләләр татар һәм рус телләрендә генә түгел, инглиз телендә дә бастырылган. Чөнки аның максаты да бөтен дөньяда яшәүче татарларны берләштерү. Ул вакытта чит илләрдә компьютер кулланучылар Россиядәгеләргә караганда күбрәк булган. Шуңа күрә мәкаләләрне дә кирилл графикасыннан тыш латин графикасында да язганнар. Заман үзгәрә, технологияләр чоры эшкә дә тәэсир итә. Без хәзерге вакытта менә текст белән генә эшләмибез, менә хәзер бит интернетның бөтен мөмкинлекләре бик күп. Менә анда видеосы да бар, анда баннерлар да бар, анда инфографика да бар. Һәм анда ниндидер таныту да бик зур роль уйный. Татар сайтларында анда алар социаль челтәрләр аша эшли, социаль челтәрләрнең аларның үз кануннары, менә буларны өйрәнү бик каты мөһим. Интернет заманында татар матбугатының үткәне һәм киләчәге турында түгәрәк өстәл янында сөйләштеләр. Баш мөхәррирләрнең фикерләре төрле. Татар сайтларына эксклюзив мәгълүмат кирәклеге, интернетның тиражны арттырырга ярдәм итүе, соннан сыйфатка күчү ихтыяҗы, кадрлар кытлыгы. Ул вакытта курку бар иде безнең
газетларны югалтыралар, сайтка чыгараларда безнең тиражлар югалачак дип, әмма вакыт күрсәтте, тираж югалтуга да интернетка чыгып күрсәтми. Интерактив турында сүз барганда, элек мәсәлән газетларга, журналларга капшык-капшыкта булган бар хатлар килгән бит инде. Шулай гел менә шушы элемтә булган. Аннары бер ара бу культура югалды, хат язу культурасы. Әмма дә ләкин яңа культура барлыкка килмәде. Без беренче рәттә газета белән шөгыльләнергә тиеш, шуннан да ләкин әйткәнемчә бөтен кешебезне дә анда да бирәбез, сайтта да бирәбез. Заманча журналистка нинди таләпләр куела. Әлбәттә ул камил татар теле. Менә Рамис Нурмөхәммәтов белән шөгыльләнә. Камил һәм җиңел, ягъни кулланылышта булган татар телендә аңлаешлы итеп текстлар әзерләү, камил татар телендә язу, сөйләүдән тыш аларга тагын нинди таләпләр куябыз? Ул мультиформатлы булу. Дәвр белән бергә матбугатка таләп үзгәрә. Алар белән бергә проблемаларда. Иң зурысы белгечләрнең үз эшенең остасы булмавы. Журналистның статусын күтәрергә кирәк. Бу түләй мәсьәләләрдә аның менә дәүләттәге статусын, аның материалларга караш үзгәртергә кирәк һәм бик тиз эшләргә кирәк. Чөнки безнең журналистлар кадрлары сайга бара, шуңа күрә аларны күтәрергә кирәк. Икенчесе журналистлар әзерләү. Хәзер төрле редакцияләр кадрларны үзләре әзерли. КФУның журналистлар әзерләү бүлегендә былтыр 7 бюджет урыны булдырылган. Бу тармакта бергәләп эшләргә кирәк дип килештеләр. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Һөнәри бәйрәм алдыннан республиканың журналистлар берлеге вәкилләре ветеран устазларга бүләкләр дә әзерләгән. Лаеклы ялдагы йөзләп журналистка күчтәнәч тараттылар. Безнең телеканалда үзенең элеккеге хезмәткәрләрен тәбрикләде. Ярты гасырга якын телевидениедә хезмәт куйган Әхтәм Зарипов белән хәбәрчеләребез күрешеп кайтты. Бәйрәм белән сине. Һөнәри бәйрәм алдыннан хезмәттәшләрем белән күрешү бәйрәм кәефен тагында арттыра. Татарстан телевидениесендә 40 елдан артык фидакар хезмәт куйган Әхтәм Зарипов та кунакта, Яңа гасыр каналы хәбәрчеләре. Игътибар иң зур бүләкте ветеран, ихластан сөенеп. Иң элек ниндидер профессиям турында сүз әйткәнче мин сезгә рәхмәт әйтергә тиешмен. Әхтәм Зарипов данлыклы режиссер, күпләргә остаз буларак танылган журналист, Казан телестудиясенә 1972 елда килеп спектакльләр, кинофильмнар төшерә. Баш режиссер булып эшли. Гомере буе милли әдәбиятны һәм мәдәниятебезне алга сөрә. Татар артистларын кинотасмалар аша тарихка кертеп калдыра. Ул әзерләгән тапшыру һәм фильмнар татар телевидениесенең алтын фондын тәшкил итә. Бүген аңа 86 яшь, ул әле дә иҗат белән яши. Миңа главныйлык кирәкмидер. Мин спектакльләр куйдырырга рөхсәт кенә кирәк иде миңа. Шул главный булганнан соң миңа нәрсә куям дисәм, шуны рөхсәт итә башладылар. Менә хәзер телевидение фондында 38 спектакль димә минем, вот шулар саклана инде. Журналистлар берлегендә дә республиканың әлеге тармак ветераннары өчен бүләкләр әзерләнгән. Алар барда Татарстан масса күләм мәгълүмат чараларында озак еллар тырыш хезмәт куючылар, ә бүген лаеклы ялдагылар. Төп максаты игътибар, ветеранга игътибар итү һәм аларга әйтергә без аларны истә тотабыз, без аларга һәрвакыт хөрмәт итәбез, без аларны хөрмәт итәбез һәм без аларга булышырга әзер дип шундый менә бүләкләрне җыеп шулай җибәрәбез. Быел күчтәнәчләр Казанда яшәүче матбугат ветераннарына гына түгел, республика районнарына да таратылды. Безнең журналистлар берлегендә 500-гә якын кешебез бар. Өлкән кешеләр инде алар. Сугыш вакытында катнашкан кешеләр, совет чорында эшләгән ветераннарыбыз безнең. Алар бөтенсе кайчандыр журналистлар берлегендә бик актив эшләгәннәр. Шуның өчен безнең бәйрәм алдыннан, профессиональ бәйрәм алдыннан аларга нинди булса шулай бүләк бирү бик канәгать бит инде, әйме? Әлеге күркәм традициягә инде шактый еллар. Матбугат ветераннары яз сайын журналистларның яшь буыны белән очрашуны түземсезләнеп көтә. Остазларыбызның һәр фикре бүген дә мөһим һәм кадерле. Гөлназ Гыниятова, Мараз Зәйдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда инвалидларга ярдәм күрсәтү буенча фикер алыштылар. Республикада яшәүче 280 меңнән артык кеше физик мөмкинлеге чиклеләр исемлегендә тора. Шуларның 17 меңе балалар. Аларны бакчаларга йөртү, укыту мәсьәләләре бар. Шуның өчен инвалид балаларны озатып йөрүчеләрне әзерләргә кирәк. Шулай ук җәйге ялларын инклюзив лагерьларда, катнаш төркемнәрдә оештыру зарурлыгын әйттеләр. Иң кискен мәсьәләләрнең берсе мөмкинлеге чикле кешеләрне эшкә урнаштыру. Республикада бу күрсәткеч ил буенча югарырак 29%-ны тәшкил итә. Бүген федераль законнарны камилләштерү турында да сүз булды. Инвалидларның җәмгыятькә яраклаштыру, мәгариф системасы, опекуннарга ярдәм мәсьәләләре күтәрелде. Эш бирүчеләргә бүгенге көндә белергә кирәк. 1 марттан безнең закон үзгәрде квота буенча һәм квота булдырылган дип атала. Ул квоталы урынга инвалид
урнаштырылган булса. 1 июньгә кадәр алар тан дополнительный булса проблемалар, дополнительный предложениялар булса, без аны кертәбез ул рекомендацияларны, аннары ул рекомендацияларны җибәрәбез организация, министрлыкларга. Бүген Халыкара музейлар көне истәлекле дата уңаеннан халык башкала музейларына бушлай керде. Аның хезмәткәрләре бирегә килүчеләрне милли киемнәрдән каршылады. Тамашачылар исә экспонатлар белән танышудан тыш, аларның заманча вариантын ясап та карый алды. Татарстанның милли музейында халык гадәттәгедән күбрәк. Бушлай бирелгән мөмкинлектән файдаланып, бирегә килүчеләр тарихи экспонатларны, кызыклы күргәзмәләрне күреп калырга ашыга. Татарстаныбызның менә шушында килеп музейларын күрдек. Элеккеге әби бабайларыбыз яшәгән чорда ничек булган, без аңа бик сөенәбез. Хәзер биредә миллионга якын экспонат бар. Музей көне уңаеннан мондагы хезмәткәрләр халыкны төрле милләт киемнәреннән каршы ала. Национальный музей – это крупнейший музей в Поволжье. Безнең милли музей Идел буе төбәгендәге иң зур музейларның берсе. Биредәге экспонатлар, рухи ядкәрләр безнең тарихыбыз һәм без аны сакларга тиешбез. Историю нам надо знать. Менә бу 18 гасырдан ук калган экспонат. Әлеге каретада патшабикә Елизавета II үзе утырып йөргән булган. Ул аны Казан буенча сәяхәт иткәндә Санкт-Петербург шәһәреннән үк китертә. Соңыннан безнең башкалага бүләк итеп калдыра. Музейда безнең эрага кадәрге еллардан ук сакланып калган экспонатлар да бар. Борынгы эш кораллары, көнкүреш кирәк яраклары, киемнәр һәм бизәнү әйберләре. Бүген музейда аларның заманча вариантын үз кулларың белән ясап карау мөмкинлеге дә бар иде. Биредәге осталык дәресләрендә татар хатын-кызлары өчен милли бизәнү әйберләре дә ясарга була. Мәсәлән, карагыз, без менә шушындый заманча алкалар ясадык. Аларны гади эш көннәрендә дә, ниндидер бәйрәмнәргә дә киеп йөрергә була. Башкаланың төрле мәктәпләрендә укучылар сыйныфлары белән бирегә экскурсиягә еш килә. Мин күрдем ташлар, костюм, музейга матур, күп кеше ашады. Биредә Шәриф Камалның кечкенә улы Йосыф, хатыны Хаятны күрә аласыз. Бу исә Казандагы Шәриф Камал музее. Ул әдип яшәгән фатирда урын алган һәм республикадагы татар язучысына багышланган иң беренче музей санала. Шәриф Камал иҗат иткән өстәл дә, ятагы да, китап киштәләре дә, барысы да ничек бар, шулай сакланган. Музейда Шәриф Камалның туганнары да бар иде. Сегодняшний день, я считаю, очень знаменательный. Бүгенге көн безнең өчен бик мөһим. Шәриф Камал турында булай да күп сөйләнсә дә, аның туганнары белән җыелып, хатирәләрне яңарту, кызыклы мизгелләрне искә төшерү үзе бер шатлык. Киләсе җомгада Татарстанның милли музеенда музейлар төне дә узачак. Аны быел Петр I-гә багышларга булганнар. Көндезге 2-дән төнге сәгать 3-кә кадәр концерт-спектакльләр, лекцияләр, осталык дәресләре, экскурсияләр узачак. Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Тапшыруыбыз тамам. Безнең чыгарылышлардагы репортажларны һәм яңалыкларны телеканалның ВКонтактедагы сәхифәсендә һәм Телеграм каналында шулай ук Рутубтан карый аласыз. Яңгырлы көннәрнең дә үз матурлыгы була. Операторыбыз Данил Филатов шуны төшереп алган. Исән-имин булыйк. Кәрим Тиншурин театрында Кара Пулат музыкаль спектакле. Илүсә Хуҗина, Артур Исламов, Илгиз Мөхәддинов һәм башка сәхнә йолдызлары. 18, 19, 20, 21, 22 май көннәрендә рәхим итегез. Мини-мисс Татарстан 2022. Финал 21 мая в Филармонии. Начало в 16:00. Телефон 29-010-29. Подробности на сайте kassir.ru. Возрастное ограничение 0+. Кайгырту ул күңелле мәшәкатьләр һәм сөенечле борчылулар кадерле кешеләр хакына. Алтын кертеме Акбарс банкта 14%-ка кадәр. Кадерләп саклыйбыз. Сегодня время трансформации экономики. Какую роль играет индустрия халяль?
Узнайте на Международном экономическом саммите «Россия. Исламский мир. Казань Саммит». Каждый день саммита – это тысячи новых халяльных продуктов и товаров, сотни контактов, открывающих бизнесу новые возможности и создающих рабочие места, десятки международных сделок для всеобщего блага наших стран. До встречи на Казань Саммите с 19 по 21 мая. Исәмсез эфирда һава торышы чыгарылышы сүзне ганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Үзенчәлекле размерлар буенча кухня гарнитурасы яки шкаф купе. Данил Мастер сезнең һәр теләгегезне исәпкә алачак. Май азагына кадәр үлчәргә килү бушлай 260-766 телефоны буенча язылыгыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Балазнагы Әлмәттә алмашынучан болытлы һава яңгыр явачак 11 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн температура 10 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида яңгырлы 12 градуска кадәр җылыта. Төньяк көнбатыштан Орша Кукмара Балтачта явым-төшемнәр җылылык 9 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Шүбрәлдә болытлы яңгыр температура 11 градус. Шистә Нурлат Мамадышта болытлы шулай ук яңгыр явачак 11 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл әллә ни үзгәрми. Татарстан Республикасының техник инвентаризация бюросы акционерлык җәмгыяте үзенең 95 еллыгы уңаеннан бик зур бүләк уйнату оештыра. Бу елның 1 апрельнән алып 19 маена кадәр БТИ хезмәтеннән файдаланган һәр кеше бүләк уйнатуда катнаша ала. Бүләк уйнату 2022 елның 1 апрельнән 19 маена кадәр оештырыла. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Говорит Оксана Кузина, основатель медцентра «Доктор Ос». Своим пациентам мы рекомендуем отказаться от сложного хирургического вмешательства. Всего один укол позволяет спасти разрушенный сустав и отказаться от протеза даже на поздней стадии артроза и при некрозе. Приходите в «Доктор Ос», убедитесь, вернуть сустав к жизни можно в любом возрасте. Доктор Ос федераль шилтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда болытлы урыны белән яңгыр явачак. Температура көндез 9-11 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә яңгыр вакытында көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.